Ha? Клёжа. Selam dostlar. Assalamu alaykum cemaat. Barchamızga da selamlar. Nişikler atmalarınız ötті. Menimçe alар bәрәңгедә булган берендә митрис. Бәрәңге мөсбәт. Күпчелек әйе, күпчелек бәрәңге казанганнардыр. Әйдә, шул бәрәңге темасын тизгенә генә ябып, яңа сез үзегез бәрәңге казадыңызмы соң? Юк. Юкмы? Без кададык. Инзеләш әйткәндә, авылга кайтып килдем. 3 чиләктән, әйме? 3 чиләк утырткан идек, 13 чиләк чыкты да куйды. Су сипмичә. Быел су сибелмәгән бәрәңге бакчасы. Әйбәт дигән әйберме бу? Әйбәт дигән, тегендә әйбәт диләр. Авылда. Шәп диләр. Эш чиләктәме, үлешмә. Шәп. Яңгыр яумады бит. Кып-кыры җир. Җире кып-кыры безнең инде авылда. Монда Казанда менә шул Шамил дустым әйтсәм, аның 2 сутыйдан 2 сутый бәрәң, 2 сутый. Осың Сибир 2 сутыйдан 4 капчык чыкты. Безнең 4 сутыйдан тегендә 4 капчык чыкты. Бер капчыкка ничә чиләк сыя? 4. Димәк, аның 16, әйме? Әйе. Ну, шәбиш, алай гына түгел, әле бит бәрәңгесе вак. Бигрәк вак, бу ни орлык өчен инде менә монда гына инде. Тегеләрнең Шамилнең диләре дә бар. Ярый, бәрәңге темасын ябабызмы? Ябый гайда. Яра бер шулма, аны саталар. Әйдә, бәрәңгене утыртыйк. Бәрәңгене утыртыйк. Дип базга утыртып куябыз инде һәм шул кышкылыкка җитә дигән сүз инде. Хәтерлисеңме, бер ара безнең теге Финика Антарес Френдекс темасы бик шау китергәннәр иде ул теманы. Аннары соң шушы финанс пирамидалар җимерелгәннән соң шул пирамидаларга башка кешеләрне җәлеп итеп акча сорап акча җыйган теге җитәкчеләр дигәндәйме өстәге кешеләрне эзли башладылар. Йолдызлары. Һәм шулар арасында безнең Татарстан кешеләре, Казан кешеләре дә бар. Ул Мадияровлар һәм Эльвира Мадиярова белән ире кем әле җибәрдем исемен. Оныттым инде, оныттым. Әйе, һәм Эльвираның әтисе. Исе Тәбриз. Әхтямов. Әйе. Шуңа күрә дуслар, менә беләсеңме, төрле фикерләр бар. Бик күп кеше төрле фикерләрен әйтә, бик күп еллар түгел инде, бик күп айлар буе әллә ничаклы кешене алдаладылар, аферистлар. Аларга ышанып кеше йортын да сатты, машинасын сатучылар да булды ди, әмма дә ләкин. Мин бу яңалыкны ишеткәч, минем үземә ничектер беләсеңме, бик авыр булып китте, чөнки мин бу кызны беләм. Белгәнемне беләм, әйе. Без аның белән бер факультетта укыдык. Беләм, шуны әйтмәкче идем. 2 баласы бар, әйме, бик шибәр генә шундый кыз. Тырыш кыз. Һәм беләсезме, нәрсә әйтәсе килә? Барыбер кызганыч. Роберт, син дә белеп бетермисең, мин дә белеп бетермим, ләкин барыбер башта федераль эзләүгә игълан иткәннәр, соңыннан халыкара эзләү игълан ителәчәк, әйме. Һәм инде менә аннан соң аларга нәрсә булыр, нинди җәза бирерләр, нинди хөкем карары чыгарырлар, шулай да аңлыйм. Алар аркасында зыян күрүчеләр бик күп. Без гел гомер буе әйтәбез, менә справедливость булырга тиеш дип, гаделлек булырга тиеш дип, дөреслек җиңәргә тиеш дип. Ләкин шул ук вакытта бездә менә мәрхәмәтлелек дигән әйбер дә бар. Менә мәрхәмәтлелекнең шиге кайда булырга тиеш, гаделлекнең кайда тиеш. Ягымлылык та. Менә бу бик шундый зур сорау тудыра торган әйбер. Шулай бер яктан мин бу кыз баланы кызганам да, икенче яктан башка кешеләрнең сүзләренә колак саласың да, алар гаделлек булырга тиеш, кешенең күз яшьләре төшкәндер аңа дип әйтәм. Менә. Хәзер беләсеңме инде, билгеле булганча, җир шарында, Россиядә җир шарында да ягылык хәзерге вакытта бик кыйммәт. Кыйммәтләнә бара. Әйе. Көннән-көн булмаса да, айдан-ай арта бара, елдан-ел арта бара. Шуңа күрә Бурятиядагы хакимият, хәзер ничек әйтәм, төбәктә альтернатив җылылык чыганакларын куллануны карыйлар, телиләр. Беләсеңме нәрсәдән? Нәрсәдән? Фекалиялардан. Ягъни хайваннарныкы? Юк, кешенекен. Юк, бәлки ана кешенеке дә бар, һәм хайванныкы да бар дигәннәр. Гүзәл, син моңа ничек карыйсың? Бу бит альтернатив, ягылык чыганак, әйме? Димәк, Димәк, кайдыр сасысы киләчәк, әйме? Исе.
hem жылы bulacak, değil mi? Koyadır solkun bulacak, lakin isi bulmayacak. Soyla. Шираттағы бір шындай қызықлығына мәғлумат оқыдым әлі мен мына біз бит зарланабыз телефонымның зарядкасы бик тез утыра деп өзейме. Бақсаң, экспертлар фикерінше, әгер де сіздің телефоныңыз міне ғадеттегіден де тезірек зарядкасын жоғалта екен, демек сізні артығыздан нишлейлер әлі күзетәләр деген сөзді экспертлар міне шундырақ фикер әйтә алар. Әгәр дә мәсәлән сезнең смартфоныңыз үзеннән үзе кабына, үзеннән үзе ниндидер кушымталары эшли башлый һәм зарядкасы менә бик тиз бетә икән, димәк сезне күзәтәләр. Алар булса яшәгән берәр кушымталар булса. Кора, güzel. Yok, ben mahsus koradım da ikabırıp gitti. Seni Күзәтәләр. Әлбәттә, безне бөтен күзәтәләр. Роберт, синең артыңнан күзәтү кемгә хаҗәт икән? Шуны аңлат. Yok, тукта, ярый, минем арттан күзәтмәсәләр кырары. Yok, ярый. Йөргәнең кемгә хаҗәт? Ай, ярый. Мунча. Рубин. Ниткән бер бетмәгән Рубин булды бу. Yok, hazır. Сиңа Рубиннан түлиләр мәллә суңа? Рубин кичә Әстраханнан килгән Волгарь командасын җиңде. Волгарь татарчасы. Әстрхан түгел, Әстерхан. Әстрхан. Әстрхан булса тагда. Әстрхан ханды. Әстрхан. Әстрхан. Ие. Ну, мин нәрсә дидем? Әстрхан. Волгарь командасын җиңде. 3-2 исәбе белән. Ай. Волгарьның татарчатлык бу. Анда кара, бу нидә? Беренче лигада Волга командасы бар, һәм Волгарь. Идел димәгәндә, тәрҗемә итсәк, Волгарьның татарчасы ничек була? Әйдә, синең ничек була? Мин үземчә тәрҗемә иттем. Давай. Волгарь, Идел яр. Кашма. Әйдә, син үзеңнекенә. Белмим инде миңа бу футбол темасы гомумән кызыклы түгел, Роберт. Ну, мин бит синең темаларыңны әйтәм бит. Şeyinin bit. Kızık bulmasa da. Kızık demedim. Yani, менә шуны җиңде, 3-2 исәбе белән һәм икенче урынга күтәрелделәр. Молодецлар. Ел башыннан автозапчастларның артуы, әйме, аларның бәяләре 65%-ка кадәр җиткән. Ягъни 45%-тан 65%-ка кадәр инде кыйммәтләнгән менә шушы вакытка ди. Былтыргыдан, әйме? Былтыргыдан? Ел башыннан. Менә шундыйрак яңалыклар. Беләсезме, Беләсезме, теге бу автомобиль өлкәсенә кагылышлы һәрбер яңалыкны укыган сайын, теге машинаның рулен тагы да ныграк тотып, игътибарлырак итеп, теге 40 км/сәгать тизлекне. Güzel. Алай гына түгел. Тотып матур гына, кайбер чакта светофорда чыгып, машинаңны сөйеп, яңадан утырып. Ватылагына күрмәсен дип исән-сау. Сөйләшеп, ватылмадың, алай булай. Нормально. Фильтрыңны алыштыргам, сөйләшеп барган. Беләсезме, соң машиналар белән сөйләшергә кирәк дисәм, мин тик жүләр дип әйтәләр. Әмма дә ләкин, әгәр дә син үзеңнең машинаң эчендә мин хәзер менә яңа машина алырым, бу машина миңа ошамый, менә яңасын алыштырырым дип әйтәсең икән, көттә тор, синең машинаның берәр җире ватылачак. Миңа үзе әйтте, сине тикшерергә кирәк ди, Роберт, нәрсә булсын әйме. Мин хәзер монда Гүзәлгә дә әйтигәр, Гүзәл сине тикшерергә кирәк түгел. Машинаңны, әгәр дә алай булай, яңа машина алам. Юк, аны ишеткән бар инде. Аны ишеткән булды Гүзәл. Юксыннан да сине табибларда тикшертергә кирәк буласың син. Менә шулай. Юк, машина белән сөйләшәләр инде. Бу инде синең тегене үзеңнең теге бизигең. Юк, Роберт, аны кеше дә әйткәне бар. Юк, беләм, ишеткәне бар. Әле күптән түгел генә хәтта сөйләделәр. Менә машинамда, иске машинамда яңа машина турында нәрсәдер әйткәнем, монысы ватылды да куйды. Менә миңа аныңча әйткәннәре бар. Шуңа күрә хәзер мин үз машинада утырганда гомумән башка машиналар турында сөйләмим. Хәтта берәр шәп машина узып китсә дә, "Ахшар" дип калмыйсыңмы? Һә? Үземнеке көнләшер дип. Ну, былай карап калмыйсыңмы, кара? Әйт, былай. Узатып, рульдә барганда ала йөрергә ярамый. Светофорда басып торасың. Юк. Ассаламу алейкум, җәмәгать, сау булыгыз. Сау булыгыз, дуслар. Күңелле яллар сезгә, күңелле атналар сезгә. Теләп калабыз. Икенче атналарда, Алла бирсә, сезнең белән кабаттан
Mana ushbu studiyada Bir ok ağrı görmegizgemi? amin. Mana normal fikr yetkirdi hozir. Mashinasi bilan сөйләшә. Ha, o mashinasini aytgandirlar. Ярый, собылыгыз. Ketdik.